Ниткән якларга кабатларым, аңларсыңмы бөек исемне? Йолдыз ераклыгы араларда ничә язлар үтеп китсә дә, алларыма атлып төшмисең бит, ничек кенә өмет итсәм дә. Синең янда инде хәзер бүтән, ә мин әле һаман ялгызым. Вәгъдә иткән йолдызларны күктән, ала алмадым шулмы ялгышым. Йолдыз ераклыгы араларда ничә язлар үтеп китсә дә, алларыма атлып төшмисең бит, ничек кенә өмет итсәм дә. Икәү генә белгән таныш эзләр, кар астында калды, капланды. Мин ышанам, килер әле язлар, ул ышаным синдә калганмы? Йолдыз ераклыгы араларда ничә язлар үтеп китсә дә, алларыма атлып төшмисең бит, ничек кенә өмет итсәм дә. Йолдыз ераклыгы араларда ничә язлар килеп китсә дә, алларыма атлып төшмисең бит, ничек кенә өмет итсәм дә.